الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين قال عليه الصلاة والسلام بغمبر صلى الله عليه وسلم إياك وإسبال الإزار فإن إسبال الإزار من المخيلة ولا يخبها الله كيم صلمنا تبقتان تبندرك كيب يردن سقلان شنك تبقتان تبندك كيم كيو тәкәбірлік бирлек болып булып тора. Һәм Аллаһ буны яратмый. Һәм Аллаһ буны яратмый. Киемне тубык сүерегеннән осто кию, тубык сүерегеннән асқа кию, ягъни узун кием, әгәр тубык сүерегеннән асқа тамачы икән кием, бу зур гынахлардан булып тора. Бу зур гынахлардан булып тора. Шулай муслим, муслим җинтыгында килә, Пәйгамбәрбездән хадис Kıyamet gününde Allah üç kişiye, üç kişi bilen silişmeyecek. Ham bu kişilerde azabı nazim. Büyük azab. Ağır azab. Ham şu üç kişinin birisi kıyımlı tubuktan asqa kiyişi. Kıyımlı tubuk siyağından asqa kiyişi. Hemen müracaat etsin ki de bu mümkün de. Müslümanlı, kıska şalbara kiyen Нерсе киемдә акчаң хитмәдеми дип күлүче кешеләргә. Я нинди мин ханафит мәсхавында дип узын чагыбор киеп жүрешләргә. Мина бу хадис белән ничек йөрибез? Бу хадис белән ничек Бу бит зур гынахлардан булып тора. Бу зур гынахлардан булып тора. һәм шушы а зур гынах нәрсә ул? Зур гынах эшләп кеше тәубе итмише ул кичә ул Аллаһның тилегендә калачак тели икән аллаханы кичерә теләми икән утка кертәчәк теләми икән утка кертәчәк шуңа күрә киемне тубык сөйәгенән аста киергә ярамый тубык сөйәнә кадәр тубык сөйәгенә кадәр төшсә ярый ләкин тубык сөйәгенән аска таба китә икән кием чалбар бу зур гынаһлардан була шулай ук пәйғәмбәребез дәвам итте уа би амрин ләйсә хуа фик فلا تغيره بأمر هو فيه وضع هو يكون وباله عليه واجرح لك ولا تسبن أحدا һәм агар берәр кеше сине хурласа һәм синдә юк нәса белән шилтеләсе сине син аны аңарда булган нәса белән шилтеләмә аны ул шуның гынахын кешерәр ә син шуның өчен аҗр сауап һәм берәүне дә тиргәмә. Һәм берәүне дә тиргәмә. Әгәр сиңа кеше кышкыра икән, сине кеше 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 тертерги икән, сиңа синдә булмаган нәрсәләрне сиңа әйтә икән, Ма ихтибар итмә. Син аңа каршы әйтмә. Аңа каршы әйтмә. Анда булмаган нәрсәләрне дә түгел, хәтта әгәр дә анда шиннан да шундый кимшелләр булса дагын, аны әйтмә дип Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи ва Аны әйтмә. Син әҗир савап алашаксың. Әул ул үзенең сүзләре өчен аның үзенә гынаһ язылачак. Һәм пәйгамбәрбез шулай айта берәүне дә тиргәмәди. Бер вакыт пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Бакр белән бергә булганда килеп керә бер кеше. Килеп керә бер кеше һәм Абу Бакр радийаллаһу анху таласан инде сүзләр әйтеп кычкыра башлый. Таласан инде сүзләр әйтеп кычкыра башлый. Бу вакытта Абу Бакр анху янында Хәм тиге кеше сүзләрен әйтеп бетергәннән соң Абу Бакр турып баса дигән кире тиге кешегә шулай сүзләр әйтеп кычкыра башлый. Хәм Абу Бакр тиге кешегә сүзләр әйткәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турып аның яннан китеп бара. Турып Абу Бакр яныннан китеп бара. Ни өчен? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям соңнан әйтте Абу Бакрга: "Ул сиңа әйткәндә ди, шайтан аны артында басып тора ди. Ләкин син аңа итеп башлагач, шайтан аның артынан китеп, синең артына бастады. Шайтан аның артынан китеп, синең артына бастыды.